Республикабызның диния нәзәрәте берсеннән-берсе матур проектларны тормышка ашырып кына тора. Яшь килен белем бирү проекты дисеңме? Татар телен өйрәнү курслары булсынмы? Аларның һәрберсе мавыктыргыч һәм файдалы. Инде киләсе елга да максатларын билгеләп, яңа проектлар өстендә эшли башлаган аралар. Һәм аларның кайберәүләре белән диния нәзәрәтенең социаль бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимирова таныштырып китер. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Айгөл ханым. Хәерле көн. Татар мөселман гаиләләрен ныгыту максатыннан башлап җибәргән идегез яшь килен дигән проектны, һәм менә бу шушы көндә ул тәмамланырга тора. Шушы арада татар гаиләсе ул нинди? Менә бу никах нинди роль уйный? Нәрсәләр турында сөйлисез менә бу проектта? Менә вакытның агышы, әле кайчан гына сезнең белән студиядә шушы проектлар турында сөйләшеп, менә башлыйбыз дип утырган идек. Инде хәзер менә чыннан да бу атнада без яшь килен проектын инде йомгаклыйбыз. Гаилә инде ул үзе бер матур дөнья һәм Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Шуңа күрә без менә 2-3 ел элек шушы проектны уйлап тапкан идек. Матур кызларыбызны, яшь кызларыбызны гаилә тормышына әзерләргә, аларга гаиләнең асылын, шәригатьчә асылын һәм бу дөньяда гаиләне ничек итеп корырга, төзергә, ничек итеп үз-үзеңне саклап калырга, ничек гаиләне саклап калырга һәм менә инде ябылабыз. Әлбәттә, бик матур проект үзебез дә яратабыз, чөнки татар традициясе булсынмы, әбиләребезнең элеккеге вакыттан алып, менә инде бүгенге көнгә кадәр килгән кайбер сөннәт гамәлләре булсынмы, барсы хакында да сөйләшәбез. Һәм инде әлбәттә, шәригать ягыннан да без бу сорауларны бик нык яктыртырга тырышабыз, чөнки Аллаһ каршында җавап бирәсебез бар. Менә бу кыз озату бәбишә, бишек җыры кебек, бу инде безгә таныш әйберләр кебек. Мәхәр дигән әйберләрне аңлатасызмы? Аңлатабыз. Кызлар нәрсәләр сорыйлар, киленнәр, яшь килешләр? Хәзерге заманда инде төрлесе бар. Машина сораганы бар, фатир сораганы бар, гади генә балдакка риза булып чыкканнары да бар. Ләкин мәхәрдә түгел, никахның асылы эш анда гына түгел, эш мөнәсәбәтләрдә, эш бер-береңне аңлап, санлап, яратып, Аллаһ ризалыгы өчен шушы гаиләне таркатмаска тырышып яшәүдә инде. Менә бу яшь гаиләләр никах килешү төзәл, никахка кергәндә төзиләрме? Андый тәҗрибә бармы? Без бу хакта аларга сөйлибез. Чыннан да никах килешүе ул бар, ул законлы, аны эшләргә мөмкин. Ләкин безнең инде татарның менталитеты шундый бит, ничек инде ышаныч белдерергә кирәк, ышанып кияүгә чыгарга кирәк дигән безнең менталитетта, каныбызда, кан тамырларыбызда утыра ул. Ләкин менә барыбер без аның юридик яктан да, шәригать ягыннан да һәрбер үзенчәлеген аңлатабыз, моны кулланырга мөмкин булуы турында сөйлибез. Инде аны куллану һәрбер киленебезнең, һәрбер яшь кызыбызның үз кулында. Төзергә мөмкин, сөйләшергә мөмкин, башкача юнәлештә дә эшне алып барырга мөмкин дип аларга әлбәттә сөйлибез. Балалар тәрбияләгәндә белем бирәсезме бу өлкәдә аларга? Инде традицияларыбызга кирип китәбез, ничек итеп менә әбиләребез бала тугач нинди гамәлләр башкарганнар һәм шушы гамәлләрнең элек шәригатьтә, сөннәттә килгән гамәлләр белән охшаш булганлыгына исләребез китеп, алар белән сөйләшәбез. Чыннан да бик кызыклы очрашуыбыз. Мин әйтер идем, хәтта иң кызыклы очрашуларыбызның берсе. Чөнки беренчедән без тарихыбызны барлыйбыз, икенчедән алар хакында яшьләребезгә сөйлибез һәм өченчедән без алардан сорыйбыз, менә шушы традицияларны, шушы йолаларыбызны саклагыз, югалтмагыз, үзегезнең киләчәк буыннарыгызга сөйләгез дип. Безнең максатыбыз инде шушы тарихны киләсе буыннарга ирештерү һәм югалтмау. Бу проект ике форматта бара, онлайн һәм офлайн. Әйе. Безнең хәтта менә бу инде илдә килеп туган вазгыять белән дә бәйләнешле булгандыр. Безнең онлайн форматта шөгыльләнүче кызларыбыз күбрәк тә булды бу юлы. 25 кыз офлайн йөрделәр, проектта катнаштылар, 40-тан артыгы онлайн, ягъни төрле регионнардан, төрле төбәкләрдән Рәсәйебезнең һәм хәтта Казан шәһәрендә яшәүче кызларыбыз да төрле сәбәпләр аркасында шушы онлайн форматны сайлап булдылар. Һәм миңа калсалар һич кенә дә оттырмадылар, чөнки һәрбер очрашу, хәзер бит инде безнең социаль челтәрләрдә нәрсә генә эшләп булмый, алар аны турыдан-туры карап бардылар, без аларга шундый мөмкинлек бирдек. Бары тик җанлы очрашуларга гына бик чыга алмадылар. Һәрбер
һәрбер дәрес шулай ук безнең Instagram шелтәрендә дә, Telegram каналларында да уларга тапшырылып барды. Һәрберсенең танышу мөмкинлеге булды. Спикерларыгызда зыялы кешеләр, барысы да шундый остазлар, тәҗрибәле кешеләр сайлап алгансыз. Әйе, алар да шулай тикшерелгән, үзебез ышанган һәм тормыш тәҗрибәсе булган. Чөнки бу безнең өчен бик мөһим. Гыйлем бирү генә түгел, үзеңнең тормыш тәҗрибәңнән чыгып, гамәли гыйлемне дә бирү бик мөһим. Бүгенге көндә. Татар телен өйрәнү курслары бу тагын сезнең бер проектыгыз, күләмле, матур проект. Ярты ел дәвам итә әлеге проектыгыз. Һәм шунысы да кызыклы, сез теге язу, сызу белән генә, хәреф өйрәнү белән генә шикләнеп калмыйсыз. Мәдәниятен өйрәтәсез халкыбызныкы һәм күп башка мәсьәләләргә дә тукталып китәсез. Бу ни өчен мөһим? Әйе, татар телен сез әйткәнчә грамматик яктан гына, яисә сүз байлыгын арттыру юнәлешендә генә без өйрәтсәк, ул онытылыр иде. Монда элеккедән килгән гадәтләр, безнең ислам тарихыбыз, татар халкыбызның нинди гасырларга сузылган тарихы, ул менә шушы телне өйрәнергә, мөхит тудырырга, мотивация, хәзер шундый сүз кулланабыз бит инде, шушы мотивацияны булдырырга ярдәм итә. Һәм менә чыннан да гамәли дәрестә татар телен өйрәнү ул күпкә кадерлерәк була башлый. Телгә мөнәсәбәт үзгәрә, үзенең татар икәнен белеп, һәм Татарстан җумһуриятендә яшәгәнен аңлап, әгәр ул башка милләт кешесе була икән, чөнки алар арасында бит башка милләт вәкилләре дә бар. Бу алар өчен чыннан да бик зур стимул. Монда инде менә төрле яктан тел өйрәнүгә юл ачыла алар өчен. Менә шунсында төрле милләт дидегез һәм төрле яшь кешеләре җыелган, 80 яшькә кадәр кешеләр укыйлар икән. Мин кызыксынган идем. Кемнәр сезгә курсантларыгыз кем дип? Без инде шул хәл кызык. Чыннан да үзебез дә кай вакытта сокланып та куябыз, аптырап та калабыз. Без әйтәбез, карагыз, нинди тормыш тәме бар халыкта. Бит алар менә өйрәнәләр, алар ымтылалар. Алар шуңа укыйбыз дип өйдән чыгып та китәләр бит әле онлайн форматтан кала. Идән чыгарга кирәк, юлыңны җайларга кирәк. Шулай бит, шуңа күрә сокланырга кирәк. Айгөл ханым, киләсе ел безнең өчен бигрәк тә истәлекле, ислам дин кабул итүгә 1100 ел була һәм инде күләмле чаралар булыр дип көтелә. Дине нәзәрәте инде быел ук әзерләнә башлаган. Әйе, бик зур чара, бик зур истәлекле, бик мөһим дата ул да булса, Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. 1100 Эльза. Һәм менә шушы датаны инде без нәкъ шушы 2022 ел тугач кына түгел, алданрак искә төшерү максатыннан шушы датаны әкрен халыкка ирештереп, инде 22 елда тагын да зуррак проектларын тормышка ашыру максатыннан шушы режим буенча без эшли башладык февраль айыннан. Нинди чара булмасын, 1100 еллыкны искә алдык. Әле менә бүген без тәмамлыйбыз ислам беренче адымнар мәктәбен. Әле анда да менә үземә планлаштырып куйдым. Менә сез, хөрмәтле укучыларыбыз, 1100 ел элек рәсми рәвештә кабул ителгән ислам динен өйрәндегез бит безнең курсларыбызда дип әйтергә. Һәм менә иң матур проектларыбызның берсе киләсе елга ул да булса документаль нәфис фильм. Ибн Фатланның Болгар җирлегенә килгәч язган язмалары буенча бүгенге көндә фильм әзерләнә. Без аны бик дулкынлану белән көтеп торабыз. Һәм Казан басмасы Коръәннең бүгенге көндә шрифт буларак компьютерга җайлаштырылды. Һәм менә шушы шрифт буенча безнең Казан басмасы Коръәнне яңадан бастыру мөмкинлегебез барлыкка киләчәк. Һәм бу инде менә кулга алып карагач, кагаз битендә карасаң, шул кадәр укырга җайлы шрифт булачак иншалла. Без аны да көтеп торабыз. Һәм менә бик матур чара, Балташ мөхтәсибәте моны уйлап чыгарды. Паркта алар 1100 агач утыртырга ниятләгәннәр. Һәм без инде өметләнәбез әлеге проектны, әлеге акцияны башка районнарда, безнең республикада, бәлки республикадан читтә төбәкләрдә дәвам итәрләр. Һәм менә карагыз, бу шул кадәр зур тәрбия чарасы, ягъни ниндидер формаль рәвештә генә 1100 еллыкка багышлап дип түгел, менә халык күрсен өчен, яшьләребез белсен өчен, һәм менә шушы агачларның ничек итеп үскәнен берничә йөз елдан соң күреп торсыннар өчен.
Әйе, бу инде бик зур тәрбия бүгенге көндә безнең халык өчен, яшьләребез өчен өметләнеп көтәбез һәм менә безнең бик тә зур бер проектыбыз бар бит инде мөселман яшьләре форумы. Бөтен Рәсәй буенча без яшьләрне җыябыз. Бу ел иншалла җәй көне без шушы ислам тарихы, ничек булган, рәсми рәвештә ислам динен кабул иткәнче бит инде бездә намазлар укылган, безнең мәчетләребез булган. Менә шул хакта сөйләп, һәм ул ни дәрәҗәдә үскән, ничек камилләшкән, һәм без бүгенге көндә шушы тарихка нинди мөнәсәбәт белдерергә тиеш. Без аның белән горурланырга тиеш. Менә шушы хакта сөйлисебез, ирештерәсебез килә. Инде Аллаһ Тәгалә хәерле гомерләр бирсен һәммәбезгә. Шулай булсын. Барлык планнарыгызда тормышка ашсын, күркәм эшләрегез дәвам итсен шулай. Бүгенге шушындый урамда яңгырлы көн булса да килеп, кәефебезне күтәргәнегез өчен, проектлар турында сөйләгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Кабатлап әйтәм, уңышлар гына телибез. Һәр вакытта сез безнең кадерле, яратып көтә торган кунагыбыз. Рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Исән-сау очрашулар насыйп булсын. Шулай булсын.